Изге гамәлләр ае дип игълан ителгән Рамазан айы тәмамланды, әмма игелекле эшләр дәвам итә. Бу хакта тулырак мәгълүматны ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган махсус сәхифә аша җиткерербез. Сүзне коллегам Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәламу алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле тамашачылар, дин кардәшләр. Бүген Шәввәл айының 5нче көне. Бала дөньяга килгәндә беләбез, гөнаһсыз булып туа. Шулай ук кеше дә Рамазан уразасын тотканнан соң Шәввәл айында да 6 көн ураза тотып уздырса, гөнаһсыз бала кебек калыр диелә бер хәдистә. Рамазан айы нәтиҗәләре буенча Татарстан мөселманнары диния нәзарәте мөхтәсибәтләре тырышлыгы белән 780 мең кеше катнашында ифтарлар узды. 10нчы республика күләм ифтар иң күп кеше чакырылган мәҗлес булды. Республика районнары арасында ифтарда катнашучылар саны буенча беренчеләр рәтендә Казанның Совет районы мөхтәсибәте, шулай ук Ярдәм хәйрия фонды 45 мең кешегә авыз ачтырды. Рамазан айы хөрмәтле ай дип аталды. Чөнки бу айда Коръән инде. Көннәрнең изгесе җомга көн, кичләрнең изгесе Кадер киче. Казан шәһәренең Залесны бистәсендә яңа иман йорты 20нче йөзнең күренекле мөселман дин эшлеклесе Әхмәт Зәки хәзрәт Сафиуллин исемен йөрткән мәчет ачылды. Ул баш калабызның Киров һәм Мәскәү районнары мөхтәсибәтендә 16нчы мәчет. Шулай ук Рамазан айы башланыр алдыннан Питрәч районының Яңа Шигали авылында мәчет ачылды дип хәбәр иткән идек. Аллаһының рәхмәте белән шул ук районның Богородская авылында да яңа мәчет төзелеп килә. Шушы көннәрдә Сәфәр мәчете манарасына ой куелды. Тантаналы вакыйганың кайбер мизгелләрен сезнең игътибарга да тәкъдим итәбез. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Ниһаят, Богородская авылы мөселманнары тантана итә. Әлеге авылның тарихы бик борынгы заманнарга барып тоташа. Хәзерге Богородская элеккеге Сәфәр авылы. Явыз Иван яулап алганнан соң чукынасы килмәгән татарлар туган авылларынан сөрелә, мәчете җимерелә. Соңгы 20 елда вәзгыять үзгәрде. Югалган авыл халыкка Сәфәр мәчете булып кайтты. Biz bik biz Müslümanlar, biz bunu bir küpten kütken idik indi. Күптән көтелгән мәчет 2012 елларда төзелә башлый. Аны төзүгә авыл халкы да, иганәчеләр дә өлеш кертә. Ай кую тантанасында мәчетнең имам хатибы иман йортын төзүгә булышучыларга рәхмәтләрен җиткерде. Инде без ниятебез, Аллаһ насыйп итсә, 8 июльгә Гарафа көненә гаит алдына шу мәчетне ачырга дип. Авылда көннән-көн татар гаиләләре арта. Халыкның сорау тәкъдимнәрен исәпкә алып, Богородская авылында зират өчендә җир бирелгән. Бу хакта Питрәч районы башлыгы Илһам Кашапов сөйләде. Шулай ук истәлекле чарада Татарстан мөфтиенең беренче урынбасары Илфар хәзрәт Хәсәнов та катнашты. Менә шушы җирлектә, Богородская җирлегендә, әлхәмдүлилләh, шушы матур көннәргә мәчет манарасына ярым ай кую тантанасына җыелыштык. Аллаһ Таала бәрәкәтен бирсен Раббым. Мөэмин мөселманнар өчен изге дип саналган 3 төрле гамәл үтәлү шарт. Беренчесе хәерле гыйлем туплау, икенчесе әти-әнисенә дуга кылырдай бала тәрбияләп калдыру, өченчесе башкалар файдасын күрерлек эш башкару. Сәфәр мәчетен төзүчеләр дә файдалы һәм игелекле эш белән мәшгуль. Мәчет авыл күрке булса, мәчет күрке халык. Иншаллаһ, иман йорты билгеләнгән вакытта ачылыр. Аллаһу әкбәр. Ел сайын май айынан башлап Казан өчен 5нче майдан 6нчы майга каршы төндә һәм август башына кадәр безнең төбәкнең географик үзенчәлекләренә бәйле рәвештә иртәнге намаз вакыты үзгәрә. Иртәгә Казанда иртәнге намаз 2:13 минутта. Төкөл вакытларын диния нәзарәте сайтында һәм махсус календарлар аша белә аласыз. Бүгенгә дини вәзгыятькә кагылышлы яңалыкларыбыз шушылар иде. Барыгызга да саулык, сәламәтлек теләп сау булашам. Әссәламу алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү.